Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бирханова. 8 апрельдә илдә хәрби комиссариат хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Зей хәрби комиссариаты коллективы да котлаулар кабул итте. Бер төркем хезмәткәрләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Һөнәри бәйрәмнәр уңайына Зей хәрби комиссариаты хезмәткәрләре котлаулар кабул итә. Бәйрәм 1918 елдан билгеләп үтелә. 100 еллык тарихында алар дәүләтнең оборона сәләтен ныгытуга юнәлдерелгән мөһим бурычларны үтәделәр һәм үтиләр. Быел аңа 106 ел тулды. Шул уңайдан Зей хәрби комиссариатында район башлыгы катнашында тантаналы чара узды. Әлеге тармакның бүгенге көндә тоткан ролен, яхшы эш нәтиҗәсе күрсәтүен район башлыгы да билгеләп үтте. Отмечая этот профессиональный праздник, работники военных комиссариатов достойны высочайших похвал за успехи в деле военно-патриотического воспитания молодого поколения и развития идеи защиты Отечества как неотъемлемого долга и обязанности каждого гражданина Российской Федерации. Всем, кто участвует в нашей работе, огромное спасибо. Всем крепкого здоровья, успехов в работе. Мирного неба над головой. Бер төркем хезмәткәрләргә район башлыгының башкарма комитет җитәкчесенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Илдәге вәзгыятьтән читтә калмыйча махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм кулы сузучылар районыбызда көннән-көн арта. Шәһәрдә, авыл җирлекләрендә төрле юнәлешләр буенча ярдәм чаралары әзерләнә. Окоп шәмнәре ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, азык-төлек җыелмалары туплана. Зейнең 9нчы мәктәп укучылары да игелекле гамәлгә кушылган. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Вот эта ленточка в виде креста защищала наших бойцов, оберегала их и напоминала, что мы ждем их возвращения домой с победой. Егетләрне сакласын һәм якласын әнә шул теләк белән 9нчы мәктәп укучылары технология дәресендә СВОдагы якташларыбызга саклагыч кошчыклар ясыйлар. Зейлеләрнең кайгыртуын туеп белеп яшәсен дигән теләктә алар. Кошчыкларны гади тукмадан һәм кызыл төстәге җептән әзерлиләр. Я делаю оберег для военных. Нам раскроили ткань. Мы сначала сделали носик. Әле булар гына түгел, үз куллары белән 17 пижама әзерләп хәрбиләр яткан госпитальләргә җибәргәннәр. Тукмалары әзер булгач, тагын тегәргә исәплиләр. Благодаря нашим ребятам и мальчикам, и девочкам, они приходили на переменах, помогали и учили шить на машинках, и сметывали, кто-то стачивал, кто-то утюжил. В общем, благодаря детям мы смогли за короткий период шить столько пижам. Где-то, наверное, 17 комплектов у нас. Гади мәктәп балалары булмасалар да, һәр эшне җиренә җиткереп башкаралар. Зур тырышлык белән гуманитар ярдәм әзерләүгә дә үзелешләрен кертәләр. 3нче сыйныф укучылары исә хәрбиләргә туган як хатлары язалар. Кызлар кабинетта саклагыч кошчыклар ясаса, мәктәп остаханәсендә дә эш кайный. Укучы малайлар укытучылары җитәкчелегендә хәрбиләр өчен култык таяклары ясыйлар. Атна дәвамында 12 пар таяк әзерләгәннәр инде. Ребята откликнулись на это очень, я бы сказал, с удовольствием. Особенно младшие классы стали выжигать. Вот этот младший класс, 5 классы выжигает. Старший класс у нас, уже с электрическими инструментами работают. Биредә һәркем эшнең җаен белеп башкара, шомарталар, бораулыйлар, аннары һәр детальне җыялар. Агачны яндырып, Зей сезнең белән дигән язуны да төшерәләр. Это мы делаем для военных, которые лежат сейчас в госпитале, для их помощи. Это несложно, это легко. Мы выжигаем, сверлим. Агач белән изге күңелле кешеләр булышлык иткән, ярдәм чараларын ясау бер туган Атласовлар тәкъдиме. Материал җитәрлек, егетләрнең генә бу таяклар белән түгел, үз аякларында кайтуларын телибез диялар. Барысы да ихлас йөрәктән башкарыла. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Барлык мусульманнарның көтүп алынган изге Рамазан айы да тәмамлана. Районның күп мәхәлләләрендә ифтар мәҗлесләре үткәрелде. Аксар авылында әлеге күркәм традиция берничә ел дәвамында сакланып килә. Авыз ачу мәҗлесләренең берсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Аллаһу акбар.
Аксар авылы мәчетендә ифтар мәҗлесе мөселманнар иңгә-иң басып акшам намазы укыйлар. Рамазан ае дәвамында биредә һәр кич ифтарлар уза. Авыз ачтырырга теләүчеләр алдан язылып көнен билгеләп куялар. Берничә гаилә берләшеп уздыручылар да бар. Шунда үзенең туганнарын, якыннарын чакыралар. Һәр ифтар ашарында мәчет тутыру кешеләр булдылар. Бу инде бик изгелек. Менә безнең бүген чираттагы үзебезнең Кәрамовлар гаиләсе һәм Фаизларның гаиләсе белән берлектә безнең чакырылган 70-тән артык кеше, бөтен туганнар, нәсел рух җыелайны, менә шушыны үткәрергә дигән киңәшкә килгән идек. Бөтен туганнар җыелды. Оештыручыларга зур рәхмәт. Зур һәм җылы мәчеттә ифтар ашлары үткәрү өчен уңайлыклары бар. Савыт-саба, өстәл урындыклары да җитәрлек. Шунда ук аш әзерләү бүлмәсе булдырылган. Пешекче апалар һәр кич тәмле ризыклар пешереп, мул өстәл әзерли. Ай буе ифтар мәҗлесләре оештырылды. Менә һәр көнне бүлештеләр. Безнең поварларыбыз инде әлхәмдүлиллаһ тәмле итеп пешерәләр, әзерләделәр һәм бар кешедәген риза пешерүләреннән ифтар мәҗлесләрендә ким дигәндә средний 60-70 кеше керә көн саен. Менә безнең бүгенге көнгә без карадык әле 1300 кеше безнең ифтар мәҗлесендә, мәчетебездә ифтар мәҗлесендә булып китте. Бергә җыелып авыз ачу мәҗлесләре уздыру традициясе Аксар мәчетендә электән сакланып калган. Изге Рамазан аенда ул 1000-нан артык мөселманны берләштерде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Бүген изге Рамазан аеның соңгы көне 10 апрельдә бар мөселман дөньясы ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Мөбарәк бәйрәм Зей шәһәре мәчетләрендә 6 сәгать 30 минутта Коръән аятлары уку белән башлана. Сәгать 7дә бәйрәм вәгазы, гает намазы 7 сәгать 30 минутта укылачак. Бәйрәм намазыннан соң мөселманнар бер-берсен тәбрик итәләр. Һәр йортта бәйрәм өстәле, коймак, таба ашы әзерләнә. Шулай 3 көн дәвам итә. Туганнар, дуслар белән күрешү, авыру кешеләрнең, ялгызларның, картларның хәлен белешү, зиратларга бару, мәрхүмнәрне искә алу бәйрәмнең матур гадәтләре. Авыл мәчетләрендә ураза гаете намазы сәгать 6да укылачак. Тоткан уразаларыбыз кабул, бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. 8 апрельдә Татарстанның иң өлкән кешесе саналган Антонина Чижова вафат булган. Соңгы көненә кадәр ул Зейдә яшәде. Май аенда аңа 109 яшь тулган булыр иде. Антонина әби беренче бөтен дөнья сугышы барганда туган, Октябрь революциясын һәм Бөек Ватан сугышын кичергән. Тумышы белән ул Казакъстаннан, Әзәйгә ГРЭС төзелешендә катнашкан улы артыннан килгән булган. Соңгы вакытта Антонина Чижованы кызы Людмила һәм оныгы Любовь карады. Зейфуклары һәм Новый Зай район газеталарына 2024 елның 2нче ярты еллыгына язылу башланды. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, тиз арада район басмаларына язылып калыгыз. Район газеталарын укырга яратучылар өчен куанычлы хәбәр. Зейфуклары газетасына 2024 елның 2нче ярты еллыгына язылу башланды. Район күләмендә булган вакыйгалардан республика хәлләре белән дә хәбәрдар буласыгыз килсә, 1 апрельдән 30 июньгә кадәр газетага язылырга ашыгыгыз. 1 апрельдән районда газеталарга язылу башланды. Барыгызны да Зейфуклары Новый Зай газеталарына язылырга чакырам. Газета битләрендә туган төбәк тормышы, аның кешеләре турында укып белергә мөмкин. Хезмәт алдынгылары, кызыклы һәм катлаулы язмышлы геройлар белән танышырсыз. Алар барысы да газета битләрендә чагылыш таба. Без инде Зейфуклары газетасын яратып укучы дусларыбызның алга табада безнең белән калуларын сорыйбыз. Безнең инде бәяләр элеккечә калды, арту булмады. Шуңа күрә инде райондашларыбызны барысында Зей яңалыклары белән танышырга, республика вакыйгалары белән хәбәрдар булып торырга һәм район кешеләре турындагы язмаларыбызны укырга чакырабыз. Рәхим итегез, язылыгыз. Исегезгә төшерәбез, газетага почта бүлегендә генә түгел, редакциягә килеп тә язылырга мөмкин. Бу күпкә арзанрак булачак. Язылу бәясе почта аша 906 сум 36 тиен, редакциядән алучылар өчен 550 сум. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау буллашам. Сау сәламәт булыгыз.